Xayrlı kеш, hörmәтле телевизор караучылар. TMTV каналында сезнең тәбрикләүләрдән килгән музыкаль бүләк тапшыруы. Бүген сезнең котлау сүзләрен җиткерермен мин, Эльвира Хамматова. Алтын көзгә даяк бастык дуслар. Бүген 1 сентябрь, билим бәйрәме. Барлык укытучыларны, мөгаллимнәрне, студентларны билим бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз. Алдагы уку елы барыгыз өчен дә уңышлы булсын биреп. Кемнәрнеңдер билим бәйрәме дип күңеле җилкенсә, кемнәрнеңдер гомер бәйрәме уңаеннан күңелендә шатлык тормаган. Сез дә якыннарыгызны сөендерергә, аларга онытылмас мизгелләр белән китергә теләсәгез, тәбрикләүләрегезне TMTV каналына музыкаль бүләк тапшыруына юллый аласыз. Безнең телефон 527 90 26. Хәзер нәкъ менә шундый бәйрәмнәргә ямь өстәячәк тәбрикләүләргә күчәбез. Беренче тәбрикләү сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Гөлнур ханым сезне чакырабыз. Казан шәһәрендә яшәүче кадерле әниебез Кабирова Гөлнур Хәлил кызының 29 августта туган көне 50 яшьлек юбилее булды. Кадерлебез, сине чын күңелдән тәбрик итәбез. Сиңа гомернең озынын, саулыкның ныгын, шатлык сөенечләрнең улысын, бәхетнең тулысын телибез. Әтиебез Назим белән бергә һәр туар көнгә сөенеп, бер-берегезнең күңел җылысын тоеп, кадер-хөрмәттә безнең игелегебезне күреп, бәхетле, озын гомер кичерергә язсын. Гел шундый тәмле телле, ачык йөзле һәм иң газизебез булсаң иде. Без сине бик яратабыз. Рәхмәт әни, мең рәхмәт. Бар нәрсәгә бит син түземле, сәламәт бул, борчу кайгы күрмә. Ходай йолласын үзеңне. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Назим һәм барлык туганнарың исеменнән кызларың Ләйсән, Илүзә, киявең Роберт диелгән тәбрикләү сүзләрендә. Алдагы журналлар сезгә бүләк итәләр. Рәхим итеп карагыз. Yaratırga ilk qarashlar bilen uzatırga Мәңгелеккә йөрәгемә кердең Мәхәббәтең белән елатырга Мәңгелеккә йөрәгемә кердең Мәхәббәтең белән елатырга Бер гомер азгына, бер гомер аз сине яратырга Бер гомер аз сине сагынырга Уйларымда табınırga Günlerimde gözlerimni yumam Qarashların bilen yabınırga Günlerimde gözlerimni yumam Qarashların bilen yabınırga Her gıbıraz sine sağınırga Her gıbıraz bizge kavuşurga Yıllar ötken tabışırga Uçraşkan biz vakırı sinek bilen Sarılarga gına sabışırga Uçraşkan biz vakırı sinek bilen Sarılarga
ырғағына сабышырға. Бәргімір аз бізге қауышырға. Бәргімір аз сені яратырға. Музыкаль бүлек тапшыруын дәвам итәбез һәм алдағы җырлы тәбрикләүгә күчәбез. 28 августта Әлмәт шәһәрендә яшәүче әниебез Замалетдинова Тәнзилә Камил кызының һәм 30 августта әтиебез Замалетдинов Мансур Зариф улының туган көннәре иде. Кадерлеләребез, сезне чын күңелдән бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Сезгә гомернең озынын, саулыкның ныгын, бәхетнең тулысын телибез. Бер-берегезнең күңел җылысын тоеп, һәр туар көнгә сөенеп, безнең игелегебезне күреп, безне шатландырып, борчу кайгы күрми озын гомер кичерсәгез иде. Сез безгә һәр эштә киңәшче һәм терәк. Без сезне бик нык яратабыз диелгән. Балалардан теләк рәхмәтләрне чын күңелдән кабул итегез. Тагын озак еллар безгә үрнәк булып, гомер йомакларын сүтегез. Иң изге теләкләр белән барлык туганнарыгыз исеменнән улларыгыз Рифат, Рәсим, киленнәрегез Диана, аныгыгыз Кадилә котлыйлар. Ә алдағы җыр сезгә бүлеккә. Üzgələnib qala bəğirlər Əti ənilərini sən şoqlarında Yaşayalsaq idi qədirlər Rəhmətlimin Xudayıma Rəhmətlimin hər günügə Əti əni deyib də şu nasib olsun hər kimgə Rahmetli
Чираттагы кутлау сүзләренә күчеп, телевизор каршына Рауилә ханым, сезне чакырабыз. Кичә минем сөекле тормыш иптәшем, яраткан әниебез, кадерле туганыбыз Абдуллин Рауиләнең туган көне иде. Кадерлебез, без сине чын күңелдән гомернең үзең күк, гүзәл мизгеле белән тәбриклибез. Һәр вакыт безне ачык йөзең белән каршы алганың өчен, тәмле аш-суларың өчен рәхмәт яусын үзеңә. Күпме рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр төсле. Исән чакта кадереңне белеп, бергә тигез, мул тормышта бәхетле яшәргә язсын иде. Озын гомер бирсен Ходай сиңа, сызламасын аяк-кулларың. Балаларың, туганнарың белән матур үссен гомер юлларың. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшегез Илфат, улларыгыз Рушан, Ильяс һәм туганнарыгыз котлар. Алдагы журналлар сезгә бүләк ителәр. Бәйрәмегез белән сезне. Бәхетле булыр өчен генә туады кеше җиргә, тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, буталмасын кеше язмышлары, Ходай бәхет бирсен ни бар. Дулкынга каршы йөзәргә өйрәнәсең түзәргә, тормыш биргән сынаулардан көчле булып яшәргә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, буталмасын кеше язмышлары, Ходай бәхет бирсен ни бар. Бар канатны кайырмаска, ялгышып айырмаска, еллар аша эзләп тапкан бәхетне югалтмаска. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, буталмасын кеше язмышлары, Ходай бәхет бирсен ни бар. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Ходай бәхет бирсен ни бар. Музыкаль бүләк программасын дәвам итәбез. Алдагы җылы теләкләр Әлфия Туташ сезгә юлланыр. Бүген Орчада яшәүче сөекле кызыбыз, яраткан сеңлебез, кадерле туганыбыз Гемадиева Әлфия Фәннур кызының туган көне.
Без сине чын күңелдән, ихлас йөрәктән шундый якты бәйрәмең белән котлыйбыз. Сиңа кояштай озын гомерең буена җитәрлек нык сәламәтлек, шатлык сөенечләр, олы бәхет, зур уңышлар телибез. Барлык теләкләреңдә чынга ашсын. Ходай насыйп итеп тиң ярыңны табып, хатын-кыз бәхетенә ирешергә язсын сиңа. Гел шулай матур, мөлаем, киң күңелле, туган җанлы булып кал. Иртә таңда чыккан назлы кояш көндә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың, кайгы җиле бер дә тимәсен. Иң изге теләкләр белән әниең Зәйтүнә, әтиең Фәннүр, абыең Айрат гаиләсе һәм барлык туганнарын котлый диелгән тәбрикләүдә. Алдагы җыр сезгә якыннарыгыздан бүләк булып барып ирешсен. Рәхим итеп карагыз. Яшь тойларны җигәр чаклар, шул чакларның кадерен белеп яшәп калыйк. Безнең әле егет чаклар, таш какадан кагыр чаклар, тимернең дә кызуында сугып калыйк. Яшьлек эзләре артта кала, мин ашыган тапынам алга, туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын. Яшьлек эзләре артта кала, мин ашыган тапынам алга, туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын. Күктән йылдыз үзәр чаклар, шул йолдызның нурларында йөзеп калыйк. Безнең әле матур чаклар, яшь кызларны кочар чаклар, шул мизгелләрнең рәхәтен татып калыйк. Яшьлек эзләре артта кала, мин ашыган тапынам алга, туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын. Яшьлек эзләре артта кала, мин ашыган тапынам алга, туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын. Тирәк, бездән сезгә ни кирәк? Үтсә үтсен яшь гомерләр, биеп калырга кирәк. Без бит татар яшьләре, юктыр безнең ишләре. Әйдә, утырма, безгә кушылып җырла. Яшьлек эзләре артта кала, мин ашыган талпынам алга, туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын. Яшьлек эзләре артта кала, мин ашыган талпынам алга, туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын. Туктатып булса бераз гомер агышын, тыңлар идем кабат яшьлек тавышын. Чираттагы тәбрикләүләргә күчегәле дуслар. Бүген Татар радиосының күпләрнең яраткан алып баручысы Сафарова Гөлназ Миңненазым кызының да туган көне икән. Кадерлебез Гөлназ, без сине чын күңелдән туган көнең белән тәбрик итәбез. Нык сәламәтлек, гаилә иминлеге, озын гомер телибез.
Эшләрең үзең теләгәнчә гөрләп барсын. Янәшәңдә һәр вакыт ышанычлы туганнарың һәм дусларың булсын. Ходай Тәгалә явыз кешеләрдән, яман күзләрдән сине үзе сакласын. Тормыш иптәшең Линар белән улыгызның игелеген күреп, бергә бәхетле, мул тормышта яшәргә язсын. Тырышлыгың, булдырганың өчен Ходай бирсен ныклы саулыгын. Озак еллар иҗат коллективын сөендерсен синең барлыгың. Иң изге теләкләр белән Татар радиосы коллективы тәбрикли. Әлеге тәбрикләү сүзләренә ТМТV коллективы да кушыла. Бәхетле бул, Гөлназ, алдагы җыр сиңа бүләккә. Алтын күзнең минутлары Кыйылалар тынгына Тын калдың текәлеп карап Өрәңге яфрагына Сагышлы уйлар уйлама Сары яфракка карап Безгә урман бүләге дә алтын маскарад Сагышлы уйлар уйлама Сары яфракка карап Безгә урман бүләге дә алтын маскарад Уйлама гомер узасын, дөнья сарысын күзләп Без бит килдек синең белән якты мөгъҗиза эзләп Сагышлы уйлар уйлама, сары яфракка карап Чакыра яшәү туена алтын маскарад Сагышлы уйлар уйлама, сары яфракка карап Чакыра яшәү туена алтын маскарад Гасырлардан йолкып алдык бер бәхетле мизгелне Йолкыма җил яфракларны сабыр ит тыңла безне Сагышлы уйлар уйлама сары яфракка карап Дөнья үзе алтын чуар алтын маскарад Сагышлы уйлар уйлама сары яфракка карап Гомер үзе алтын чуар, сәер маскарад Гомер үзе алтын чуар, сәер маскарад Музыкаль бүләк программасын дәвам итәбез. Алдагы тәбрикләү сүзләре туй көне уңаеннан яңгырар. Кадерле әтиебез Гыймранов Хәмзә һәм әниебез Гөлирәне бергә гомер итүләренә 30 ел тулу уңае белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Ай, ул гомер дигәннәре. Әле кайчан гына очрашкансыз, кавышкансыз, ә инде 30 ел гомер үткән дә киткән. Тик йөрәкләр генә һаман яшь кала белә. Чөнки бер-берегезгә карата булган кадер-хөрмәт, сөю хисләре һич сүрелми һәм сүрелмәячәк тә. Әти-әни, без сезгә карап сокланабыз. Сез безнең өчен үрнәк булып яшисез. Алга таба да бер-берегезнең йөрәк җылысын тоеп, без балаларыгызның игелеген күреп, бергә-бергә бәхетле, озын-озак гомер кичерергә язсын. Сезгә карап, без дә сокланабыз.
Тырышабыз сездәй яшәргә. Узак еллар язсын иде Ходай. Әти, әни дип яшәргә. Иң изге теләкләр белән кызыгыз Ләйсән, улыгыз Әмир, киленегез Сиринә һәм оныгыз Камил котлыйлар. Бу теләкләргә барлыгы өстәл алдында утыручы дус-туганнар, кода-кодагыйларыгыз да кушылалар. Ә алдагы җыр сезгә бүлеккә. Бүгенге тапшыруыбызга килгән соңгы җырлы тәбрикләүгә күчәбез. Һәм әлеге тәбрикләү сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Дамира ханым сезне чакырабыз. Бүген Яшел Үзәндә яшәүче кадерле кодагыебыз Хайретдинова Дамира Данил кызының туган көне. Кадерлебез, сине чын күңелдән, ихлас йөрәктән шушы зур истәлекле бәйрәмең белән тәбриклибез. Туачак таңнарың гел нурлы, күңел күгең гел аяз булсын. Шилтірәп аккан чишмәдәй саф күңелеңне бер кайчанда тормыш авырлыклары
каралтмасын. Йөзең һәр вакыт көләч булсын. Күзләреңне яшьләр капласа да, тик бәхеттән генә капласын. Тормыш иптәшең Госман белән бергә, балаларың, оныкларың игелеген күреп, бергә туар көнгә сөенеп, озын-озак бәхетле яшәргә язсын. Uzun гомер бирсен Ходай сиңа, сызламасын аяк-кулларың, балаларың, якыннарың белән матур үссен гомер юлларың. Иң изгетлекләр белән кыдаң Назым, кодагыең Фәния, кызың Алинә, киявең Дамир котлый диелгән тәбрикләүдә. Без дә әлеге ихлас тәбрикләү сүзләренә чын күңелдән кушылабыз һәм алдагы җырны сезгә бүләк итәбез. Табигатькә тиңдәш, язы көзе кышы җәе бар. Һәр кайсының тигүз матурлыгы, үзәкләргә үтәр яме бар. Сөю хисен саклап гомер буе, тормыш юлын бергә үтегез. Язмыш дигән серле Yanıqaqını dik parlaşıp birgə sütəgəz. Siyuq isim saqlan ömür boyu, Tırmış yılın birgə ütəgəz. Yazmış digən sənələ Yanıqaqını dik parlaşıp birgə sütəgəz. Yazmış sizni uçraştırgan iken, ayırmasın börük yalgışlar. Yalgışlar ükenişke bular, şadlıklarını basa sağışlar. Siyuq isim saklan ömür boyu, tırmış yılın birgə ütəgəz. Yazmış digən sənələ Yanıqaqını dik parlaşıp birgə sütəgəz. Bir-birinə in qədərli ömür boyunda Tatlı telegezini kızganmağız, yaman sözüden көңіл suına. Suyuq isin saklap ömür boyu, turmuş yılın birgə ütəgəz. Yazmış digən sənələ Yanıqaqını dik parlaşıp birgə sütəgəz. Suyuq isim saklap ömür boyu, turmuş yılın birgə ütəgəz. Yazmış digən sənələ Yanıqaqını dik parlaşıp birgə sütəgəz. Yazmış digən sənələ Yanıqaqını dik parlaşıp birgə sütəgəz. Dik parlaşıp birgə sütəgəz. Шулай итеп, бүгенгә килгән котлаулар тәмам. Дуслар, сез дә якыннарыгызны бәйрәмнәре белән тәбрикләп, җыр бүләк итегез. Моның өчен атна дәвамында шәршәмбе киченә кадәр котлауларыгызны TMTV каналына юллый аласыз. Тулырак мәгълүмат өчен телефон 527 90 26. Ә без һәр шимбә кичендә сезнең яраткан кешеләрегезне котлауларыгыз белән сөендеребез. Онытмагыз, һәр шимбә кичке 7-дә TMTV каналында музыкаль бүләк тапшыруы. Ә бүгенге мин Эльвира сезнең белән саубуллашам. Барыгызга да күңелле яллар телим. Бәйрәмнәр белән сезне.
Sağ olasın.